Чираттагы безнең конкурсантыбыз 037 коды астында чыгыш ясый. Ильсур Сабитов, татар халык җыры Зөбәрҗәт. Рәхмәт, Ильсур. Zöbərjət Bibi gayşə Xəmgül gayşə Üzülüb söyləşə Xatan belən küngülüm ber yuana yaş yüreğim yarısı Bilakim Zöbərjət Bibi gayşə Xəmgül gayşə Üzülüb söyləşə Ильсур Сабитов. Фотоға төшірім әлі өзі. 037 kodun 5065 номерына yolлый аласыз. Шулай ук мөхтәрәм тамашачыларыбыз Instagramга кіріп, татар мығы хэштегына шулай ук